Татарстанның халыклар дуслыгы йортында Әйдә Шаярт фестиваленең ярым финалы булып узды. Толырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Әйдә Шаярт фестиваленең 3нче сезоны озагына якынлашканын командалар аеруча ярым финалда гына сизә башлады. 5 көн дәверендә командалар бик ныклап әзерләнгән. Редакторлар Гөлия Нәшәдә булып, файдалы киңәшләре белән булышкан. Менә сәхнә артында да нәсихәт биреп, дәртләндереп торалар. Тамашачылар, җан атучылар аеруча үзләренең алкышлары белән һәрбер командага көч өстәп тора. Кайбер район җан атучылары махсус плакатлар ясап алып килгән. Әйдә Шаярт фестивале башланып китте. Барысы 10 команда катнаша һәм бары 4 команда финалга чыгачак. Тамашачыларга килгәндә барды кул чабып, килеп кенә утырасы кала. Киттек, карыйбыз. Уен икелештән торды. Шаярту, мәзәкләр күрсәтү һәм импровизация. Нәтиҗәдә 10 команда арасына финалга бар тик 4 команда чыга. Тик бу ярым финал башкаларыннан бераз аерылып тора. Чөнки финалда 6 команда калды. Катнашучылар төрле районнардан һәм төбәкләрдән килгәннәр. Беренче уенны Орча педагогия киләтеннән Кышыткан КВН командасы тамамлады. Илнас, ни өчен сез Кышыткан? Чөнки без язның иң беренче чәчәге, иң файдалы чәчәге һәм бездән тәмле ашлар пешерәләр. Әле генә сез чыгыш ясадыгыз һәм сезгә 5 ел мая торган смайл куйдылар. Ничек сезгә? Дөресен әйткәндә, без моны көткән идек. Көткән идек. Шуңа әзерләндек. Шуны алыр өчен. Димәк, сез финалда. Шулай дип өметләнәбез. Белгәнемчә бит әле импровизация өлеше бар. Сез әзерме? Һәр вакытта әзер. Барыгызның да кечкенә чагында кушылган электропостукка телен тидереп караганы бардыр. Юкмы? Яра, киләсенә туры күчәбез. Уенны тәҗрибәле жюри әгъзалары бәяләде. Һәрбер команда чыгыш ясап бетергәч, 5 жюри әгъзасы 1000 сум яки елмая торган смайл күтәрергә тиеш. Нәтиҗәдә беренче уенның азагында барлык командаларда 5 елмая торган смайлга ия булды. Шулай ук бәя бирүчеләр файдалы киңәшләре белән дә уртаклаштылар. Әйдә Шаярт 3нче тапкыр үткәрелсә дә, беренче тапкыр катнашкан командалар да бар. Аларның арасында Чаллыдан Чилны бройлер командасы. Бу әлбәттә безнең коллектив эш, безнең редакторыбыз да бар. Ул безгә мәзәкләр яза, аның белән бергә эшләп без аларны җиренә җиткерәбез һәм зур рәхмәт әйтәсебез килә профсоюзга, чөнки безгә өметләр баглап монда җибәрүче һәм безнең монда катнашуыбызга басым ясаучы дип әйтик инде. Беренче чиратта алар булды. Финалга үткән командалар җиңүче исеме өчен көрәшәчәк. Бүләккә 100 мең һәм грамоталар каралган. Динә Нәҗметдинова, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары.